Ак төс гомер-гомергә аклык, сафлык символы булып санала. Ак калфак татар мәдәниятендә аерым урын алып тора. Ул күңел чисталыгын, сафлык, намус, нәфислекне гәүдәләндерә. Рәхимсезлек һәм каты күңеллелеккә каршы куела. Шуңа да татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасының ак калфак дип аталуы тикмәгә түгелдер. 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан район оешмасы тәүге тапкыр Югары Нурлат клубына җыелып, театральләштерелгән тамаша күрсәтте. Баянчы үз инструментына кагылуга аның әйләнә тирәсендәге ханымнар яшьлек еллары искә төшереп җыр сузды. Репетициянең соңгы мизгелләре бәйрәм чарасы башланырга санаулы минутлар калып бара. Безнең телебез дә, динебез дә шәтиншалык сакланып, үзебезнең менә милләтебез дә яшәр дигән теләк, изге ният белән менә шушы инде кичәләрне оештырабыз. Бүгенгесе безнең бу Ак Нурлат җирлегендә ишеп киткән Ак Калфак оешмасының да иҗтимагый оешма инде, хатын-кызлар бөтен дөнья татар хатын-кызлар оешмасының да менә бу беренче шундый бергә җыелган кичә дип бәйрәм дип атый инде. Бүген безнең 33 хатын-кызыбыз сәхнәгә менәчәк. Районда Ак Калфак оешмасы 2 еллап эшләп килә. Яңа елдан бирле аны җирле шагыйрә Фәүзия Мөхәммәтова җитәкли. Ул иҗат иткән шигырьләрнең кайберләренә җырлар иҗат ителде. Соңрак алар хитка әйләнеп, республика сәхнәләрендә яңгырады. Шагыйрә рәсми булмаган Нурлат гимнының авторы да, нәкъ менә иҗат кешесе генә үз тирәсенә сәхнәгә гашыйк кешеләрне җыя һәм коллективны җитәкли ала. Ни дисәң дә гомум хезмәт кешеләргә шатлык китерә. Ак Калфакның иҗатын аның дуслары оешманың беренче көненнән үк кызыксынып күзәтә. Бүген аның беренче Ак Калфак оешмасы чыгышын карарга килдек. Һәм инде күңелдә якты хатирәләр уянды. Шуннан да Ак Калфак оешмасының кирәклеген мин бүген чын-чынлап аңладым. Район күләмендә Ак Калфакның дәрәҗәсе киләчәктә дә күтәрелер дип уйлыйм. Һәм инде халык моңа тартылып, бу оешманың гомере узын булыр дигән теләктә калам. Ак Калфак 17 гасыр ахырыннан алып татар хатын-кызларның яраткан милли баш киеме була. Шул вакытта һәм хәзерге көнгә кадәр ак яулык гүзәл затларның алыштыргысыз атрибуты булып кала. Элек-электән килгән гадәт бар. Хатын-кызга яулык бүләк итү. Яулык бүләк иткән егет үзенә үз булачак гаилә өчен җаваплылык ала. Ак төс ул намуслыкны, зифаны һәм барлык яхшылыкны ачыклаган. Чарада милли киемнәрдән кызлар тамашачыны оста итеп биюләре белән гаҗәпләндерде. Театральләштерелгән күренештә Югары Нурлатның 20-30 ел элек булган тормышы күрсәтелде. Читтән карап шул җирлектә яшәүчеләрнең үзара танышу тарихлары, беренче очрашулары, бигрәк тә тамашачыларның сәхнәдә үз дусларының һәм әти-әниләренең образларын танып алулары кызыклы булды. Тамаша залы тулы, концертка коллективка йөрүчеләрнең якын дуслары килгән иде. Мен бүгінгі кешеден бик канәгать. Чөнки монда минем авылдашларым катнашты, чөнки монда минем дусларым, туганнарым катнашты. Аларның һәр безнең күңеле булды. Мен монда бик шатмын. Ак Калфак оешмасы җыелышы гаилә кысаларында үтте. Тамашачылар үз җирлекләренең талантларына башка күзлектән чыгып карады. Артистларга сәхнәдән театрның бөтен мәгънәсен аңлатырга мөмкин булды. Бөек рус язучысы Николай Васильевич Гоголь 19 гасырда ук театр шундый кафедра, аңардан бөтен илгә игелек кылып була дигән.